Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Барыгызны да ихлас күңелдән яңа 2022 ел белән котлыйбыз. Яңа елда саулык, сәламәтлек, гаиләгездә татулык һәм тынычлык, тормышыгызда һәм эшегездә яңа уңышларга ирешүегезне телибез. Яңа елны, туган һәр яңа көнне елмаеп, зур өметләр һәм хыяллар белән каршы алыгыз. Күңелегез саф, хисләрегез эшкерсез, хыялларыгыз якты һәм матур булсын дигән теләкләр белән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Һәм редакциябызга килгән котлау хатларына күчәбез. Бүгенге беренче котлау сүзләрен һәм изге теләкләрне ишенә алган хатны хөрмәтле юбилеегыз Илүс Тимербаевка тапшырабыз. Түбән Ширеккүл авылында туып үсеп, бүгенге көндә дә туган авылында матур итеп гомер итүче, кадерле тормыш иптәшем, газиз кешебез, әтиебез, яраткан ерак әтиебезне, Тимербаев Илүс Тимербай улын 75 яшьлек юбилее, зур һәм якты бәйрәме көнендә ихлас котлауларыбызны юллыйбыз. Моннан 50 ел элек юлларыбыз очрашып, яшьлегебездә корган гаиләбездә бергә балаларыбызны үстереп, олы тормыш юлына аяк бастырдык. Аларга үрнәк, яхшы әти, минем өчен ныклы таяныч, олы терәк булып, бүгенге көндә балаларның җимешләрен сөеп, шул бәхетләргә куанып, Худайга шөкер итеп гомер кичерәбез. Әле күп еллар бәхетле гомер кичерергә, балаларыбызны уңышларына куанып яшәргә язсын. Кадерле кешебез, әтиебез барысы өчен дә мең рәхмәтләребезне әйтеп, сиңа ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, шатлык куанычлар белән тулы бәрәкәтле озын гомер телибез. Киләчәктә дә имин картлыгында әниебез белән бер-берегезгә терәк булып, безнең кадерле әтиебез, оныкларыңның, оныккычларыңның яраткан бабайлары булып, бергә тынычлыкта, муллыкта, саулыкта, хәер-хөрмәттә, тыныч тормышта гомер итәргә язсын. 75 яшь, артта озын юллар, шатлык сагышлары булгандыр. Чәчләренә инде шал йөгергән, еллар чоры шулай кунгандыр. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, юбилеең белән котлыйбыз. Шатлык белән озын гомер итеп, яшәүеңне генә телибез. Яшә әле әти бирешмичә, баш имичә кырыс җилләргә. Яшә җирдә якты гөлләр булып, терәк булып килер көннәрдә. Рәхмәтеннән Ходай ташламасын. Кунагы бул якты дөньяның. Узак яшә, утын сөндермичә, балаларың үскән яның. Без бәхетле туган йортыбызда, көтеп торган сез барында. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Гөлнәзирә, кызларың, кияүләрең, оныкларың һәм оныккычларың. Хөрмәтле Илүс Тимербай улы, сезне ихлас йөрәктән яңа елның беренче көне алып килгән олы юбилеегыз белән котлыйбыз. Кадерле кешеләрегез, тормыш иптәшегез һәм тормышыгызның бизәге, маягы булып балкыган балаларыгыз, оныкларыгыз һәм оныккычларыгыз белән киләчәктә дә шулай гомерегезнең матур мизгелләрен тазалык белән, зур бәхетләр белән каршы алырга язсын. Җырлы моңлы сәламнәребезне кабул итеп алыгыз. Кеше
Гомер үзәнендә синең эзләр дәшә безне улы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти.